Җирләрне, күкләрне юктан бар кылган, галәмнәрнең Раббысы булган, барча мәхлукатны, җансызны, җанлыны яраткан, бөек кодрәт иясе Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз, шөкрләребез булсын. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән, барча пәйгамбәрләрнең мөхре булган сөйекле пәйгамбәребез, Хәбибебез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, шушы мөбарәк җомга көнендә һәрберегезне дә ислам диненең күркәм сәламе белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Бүген әлбәттә, әлхәмдүлиллаһ, шулай бит Аллаһ ризалыгы өчен дип чистарынып, пакланып, матур киемнәребезне киеп, Аллаһ Тәгалә йортларына җыелыштык. Чөнки ул безнең өчен фарыз. Аллаһ Тәгалә гыйбадәтләребезне, изге эшләребезне кабуллардан әйләсә иде. Әҗр савапларына ирештереп, бу дөньяда да үзенең сөйекле, тақвалы бәндәләреннән кылсын безләрне. Кыямәт көнендә дә үзенең фирдәүс җәннәтләре белән безләрне куандырса иде. Менә газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тааля бер аятында безләргә җиткерә, Луқман сүрәсендә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алам тара анна Аллаһа саххара лакум ма фис-самавати ва ма фил-ард ва асбага алейкум ни'матаху захирatan ва батина. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: күрмәдегезме ди? Аллаһ Тааля күкләрдә булган, җир өстендә булган, сезнең өчен файдалы булган һәрбер нәрсәне сезгә буйсындырды ди. Яшерен булганында, ачык булганында. Ягъни җир өстендәгесендә сез казып алган җир астындагысында ди. Җир астындагы казылма байлыклар. Буларны ди Аллаһ Тааля сезгә буйсындырды. Ягъни кулланасыз, ниъмәтләнәсез. Шул вакытта Аллаһ Таалагә шөкр кылырга онытмыйсыз шушы ниъмәтләр өчен ди. Һәм менә газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тааляның безгә биргән бер ниъмәте, шулай бер әманәте дип әйтик, ул безнең табигатыбыз. Безнең өчен менә җәннәт бакчасы дибез бит. Менә шушы табигать дигән безгә бер бакча. Аллаһ Тааляның рәхмәте белән бирелгән. Әманәт итеп бирелгән, шулай бит, сакларга дип. Чиста пөхтә, матур итеп кулланырга дип Аллаһ Тааля шуларны безгә биргән. Менә өебездә бит бакча бар. Аны һәр вакыт җыештырып торабыз, һәр вакыт карап торабыз. Менә табигать дигән Аллаһ Тааля тарафыннан безгә шулай итеп бирелгән әманәт итеп. Пәйгамбәребез дигән алейһиссалату вассалам шулай бит, әйләнә-тирә мөхитне сакларга, табигатьне сакларга, җәнлекләрне кыерсытмаска дип безләргә үзеннән бик күп сөннәтләр калдырды. Газиз дин кардәшләрем. Ат-тухуру шатрул иман. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам әйтә. Чисталык ул иманның. Тән чисталыгы бер, чиста пөхтә булып йөрүең ул бер. Шул вакытта әйләнә-тирәдә дә, табигатыңда да чисталык саклау ул синең иманыңнан бер. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам әйтә. Кызганыч, менә җәй җиткәч аеруча, сәбит яшьләр, гомумән һәр яшьтәге кешеләр табигатькә чыга, анда ит кыздыралар, анда нинди дә булса бер бәйрәм ясыйлар. Әмма үзләреннән соң шулай бит күп вакыт табигатьтә карарлык калмый. Төрле кагаз кисәкләре, төрле чүпләрне үзләре артыннан җимилар. Табигать кешенең көзгесе дип язылып куя менә. Күрсәгез, юлда барганда да менә юл кырыенда анда шулай язылып куйган була. Табигать ул кешенең көзгесе чынлыкта да менә синең карашың. Нинди карашың булса, ул үзенең синең шундый икәнеңне күрсәтә. Иманың булса, син инде үзеңнең артыңнан җыештырырсың. Шулай бит. Пычракта калдырмассың, чүптә калдырмассың. Һәрберсен җыеп үзең белән алып китерсең, чөнки анда җыештыралар дип булмый, ул бит табигать. Пәйгамбәребезнең алейһиссалату вассаламның хадисендә бар шулай бит. Оялмаса,
Нәрсә телисең, шуны эшлә дип Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә. Синдә оят юк икән. Менә русча әйткәндә син не стесняешься. Теләсә нәрсә эшли аласың. Чөнки син бер нәрсәдән дә оялмыйсың, бер нәрсәдән дә курыкмыйсың, көлкегә калырмын дип тә уйламыйсың, Аллаһ Тәгалә күрә дип тә уйламыйсың. Оятың юк. Ә менә ул дагын Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам иманнан икән. Иманыңа кара. Аллаһ Тәгалә шулай ук бер аятында безләргә җиткерде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرج به أزواجا من نبات شتى. Allah subhanahu wa ta'ala нәрсә ди? Ул ди җирләрне сезнең өчен түшәп итте. Анда сезнең өчен һәр төрле юллар барлыкка китерде ди Аллаһ Тәгалә. Сулар барлыкка китерде ди. Һәм башкасы. Һәр берсен ди Аллаһ Тәгалә сезнең өчен эшләдек. Һәр төрле үсемлекләрне без үстерәбез ди. Сез түгел, без үстерәбез ди Аллаһ subhanahu wa ta'ala. Менә булар сезгә бирелгән шөкер кылырга, булар сезгә бирелгән әзрәк уйланырга ди Аллаһ subhanahu wa ta'ala. Һәм әлбәттә инде аны чиста тоттыра. Сулыкларны, урманнарны, табигатьне. Һәм инде газиз дин кардәшләрем, хайваннарга карата дагы шулай бит. Мәрхәмәт күрсәтү. Әлбәттә алар сиңа зыян салмасалар дип әйтик. Асы башка мәсьәлә. Әмма бүгенге көндә бик күп менә интернет чәтләрендә дәген аеруча бик явызларча хайваннарны мәскәрәләп, хайваннарны мыскыл итеп, Алла сакласын. Аларны аннары куялар интернет челтәләренә. Моның нәрсәсе мактанырлык микән? Менә шундый сорау бирергә кирәк, шулай бит. Нәрсә белән монда мактанырга, нәрсәне монда бәяләргә? Адәм баласының күңелендә иманы юк икән, адәм баласының күңеле шундый пычрак икәнен, юкса бу берәр батырлыкмы алар өчен? Гомумән динебездә дә, гомумән кеше арасында бәйләнештә дә бит инде шулай бит. Бу тәрбия мәсьәләсе, бу әхлак мәсьәләсе. Ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дип әйтәләр бездә. Яшьтән шуңа күрә тәрбияләп үстерергә бит. Иң әүвәл әти-әнинең балаларга нәселендә ул бирә торган әйбер Аллаһка каршында ул тәрбиядер, шулай бит. Гыйлем дә түгел җәмәгать. Гыйлем дә түгел, сөннәтебез буенча ул әүвәл тәрбиядер. Һәм менә булай намаз вакытында телефон уйнаулар дагы инде ул әзрәк нидер. Җәмәгать телефоннарыбызны сөндереп куйык та гел кисәтеп тормыйк инде аны. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам шулай бит үзенең хәдисләрендә бик күп тапкыр әйтте, безгә аңлатты. Иман төшенчәсен. Адәм баласының яхшылыгын, ничек ул яхшылык сыйфатларын булдырырга, ничек начарлыктан арынырга. Аллаһ Тәгалә бит Коръәндә дәген ничә төрле адәм баласының начар сыйфатларын тасвирлаган. 15тән артык. Шушы сыйфатлардан арынырга дип. Менә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, шул бит юлда яткан, башкаларга комачаулаган бер таш кисәге булсын, агач кисәге булсын, нәрсәдер булсын. Аны син читкә алып куйсаң дагы, бу бит синең иманыңны күрсәтә. Бу синең нинди хәерле эш эшләгәнеңне һәм хәерле кеше икәнеңне күрсәтә. Ягъни башкаларга комачауламасын дип. Үзеңнең ярдәмеңне, өлешеңне кертәсең. Битарафлылык күрсәтмисең әлбәттә. Бу дагы бит газиз дин кардәшләрем, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның хәдисләреннән. Шулай Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам һәр вакыт искәртә. Киемнәрегезне чиста пөхтә тотыгыз. Өегезне чиста пөхтә тотыгыз.
İmanıgızny elbette şista puhta tutugy şoý bit. Bütün eýlene tire ne şistalykda puhtalykda tutugyz diýip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bizlerge waris edip galdyrdy aziz din kardeşlerim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah Teala aýtar şoý bit. İň awwal bizning üçin iň haýyrly örnek ol Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Aňa bit şoňa tyrşabys. Ana sünnetini üterge tyrşabys. Anın yolundan inşallah barabız. Ana ümmetinden bularga Allah Teala nasip etsin. Hemmine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şoý bit kıyamet gününde özünün ümmetini tanaýyşak. Nişik ulany tanaýyşak? Onda bit anlatyly bolsa. Hem şistalıktan seni taharat algan jerlerin ýokduryp durur. Sen şistartan her bir ýokduryp durur. Namaz okugan tizden mena şuşa maňgaýyňda senin nur bulardy. Şol özünün ümmetini tanaýykan aziz din kardeşlerim. Şoňa görä anyň ümmetinden bularga Allah Teala nasip ben ýeser eýlese ide. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ning turmuşyndan da gorasa. Her wagt ol irten çygyp gitkende şoý bit anyň kurşysy aňa naçarlyk dilepdir indi. Her wagt şübün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'nyň iyi ýolunda kıldıray. Her irten Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam çyga aşulanmay, gaşgarmay, sugunmay, şübleke ata. Her günde şolay kabullangan mıydı azizin kardeşlerim öyle paragız. Mana özübüz bilen çağıştırıp qarayıq. Şo bit bu haletni. Bir wagt şyksa şöp ýok. Goýa bu kim bu? Nişegen. Şondan indi bileşige koşa, bileşeler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şuşy kişini awurup gitken bolar şo bit any ziyaretke kile. Aňa konak bolup halin bilerge kere. Şunda dagyn mene Peygamberimizin hulky bilen, Peygamberimizin terbiyesi bilen, onun ahlaky bilen başka kişiler dinini kabul etkenler aziz din kardeşler. Başkalarga karata garaşyn görüp. Şoý bit. Anyň bile bulgan, anyň ýanynda bulgan sahabeler de eýteydi. Anyň ýanynda bulgan, anyň her bir sözüni ýazyp bargan sahabeleri bizde eýteydi. Bir topgurdady, uf diýip etmedi. Bir topgurdagyn egerde bir işim barıp çykmasa, meni sükmedi, meni uruşmady diýdi. Mana şunday halatda bolgan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Her wagt özüniň örnegi bilen, özüniň sözü bilen şoý bit işitkirgen, özüniň hadisleri bilen elhamdülillah. Haminde bizge de Allah rizalygy üçin diýip şoý bit bir-birimizge ýakşy muamelede bulup, mana şu Allah Teala bizge buýsundyrgan jerlerimizde, watanlarymyzda eýlene tire muhitke ihtibarly bolyk azizli kardeşler. Şistalykda bolyk. Bir-birimizge garata şista köňüllü bolyk, işkirsiz bolyk şolay bit. Tabiatga garata da, haýwanlarga garata da merhamet görsedik. Bu bir de kuwançly hal tugul andy halatlar Allah saklasyn. Elhamdülillah egerde biz Allah Teala'ga inanganbyz iken, biz kıyamet gününe inanganbyz iken, demek ki biz degen örnek bolarga tiýişli, tertipli bolarga tiýişlidir inşallah. Allah Teala razı bolsun, juma günleri biz mübarek bolsun azizin kardeşlerim. Gıybetlerimiz kabul bolsa ide. Haminde elbette özübizge de, gaýlebizge de, ýakyn tuganlarymyzga, her barşalarymyzga da Allah Teala hidayet bersin, hidayet ýolundan aýyrmasa ide. Barakallahu lana ve lekum fil Qur'anil Kerim ve nafa'na ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim. İnnehu huvel gafurur rahim, el cewadul kerim, es-semi'ud du'a. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la âkibatu lil muttaqin ve sallu ve sellimu ala nebiyyikum Muhammed fakat umirtum bis salati aleyh. İnnallâhu ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قامت. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربim her barchalarımızdan da razı bulup şu mübarek cuma günlerinde kılgan gıybetlerimizni, izgi işlerimizni, tesbih zikirlerimizni, senin yolunda sarf etken mallarımızı ya Rabbim kabullardan eylep, ecir savaplarına eriştirip, bu dünyada da siyikli takvalı maddelerinden kılıp, kıyamet gününde de senin kulağın aslında bulup, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'le ümmetinden bulup, bir cennetlere kırgada uzun nasibben yeser eylesen idi. Ya Rabbim, senin huzurunda bulgan merhumalarımızın, merhum gaziz etiyenilerimizin, ebi babalarımızın, kız ham irtuanlarımızın, her barcha mümin Müslüman kabir ehillerimizin ruhlarını şad eyle, onu hata kimçiliklerin yarlıqab, gamel kitapların un kullarından tapşırıp, üzerinin huzuruna şiş sakınlar kalbi seninle kabullardan eylesen idi. Ya Rabbim, illerimizge, kınlarımızge tınışlıklar nasip edip, soğuşlardan, soğuk şafetlerinden, kaygı, hasret burçulardan da üzün bizlerini sakla. Ya Rabbim, türlü fitnelerden, Delcal fitnesinden, insan fitnelerinden üzün bizlerini ya Rabbim imin kal. Üzünün şiddetinden, üzünün gazabından üzün bizlerini saklasan idi. Tamu gazaplarından, kabir gazaplarından üzün bizlerini imin kılıp saklasan idi ya Rabbim. Siyahında ibadet kılıp seninle yardım sürübez. Götergen kullarımızı boş kılma, konuyu bizde bulganlarını görüp, ya Rabbim üzü bizden kılgan dualarımızı, tesbih zikirlerimizni işitsen idi. Ecir savaplarına eriştirsen idi ya Rabbim. Siyikli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden kal. Onun sünnetin üteb ya Rabbim. Sünnetin ütebde onun ya Rabbim kardeşlerinden bularga üzüm bizlerge nasip ve niyeser eylesen ide. Türlü şir avru bozuklardan üzüm bizlerini sakla, havuf haterlerden, bela qazafa jigafetlerden de üzüm bizlerini imin kılıp, rizıklarımızın halal kıl tapkan mallarımızga bereket bir, senin yolunda bulup seni kuşkanların üteb tıyganlarından kıl beşirge de, uzun baxitli selamet, imanlı ömürler bile bizlerini bulekle, ölüm tüşeklerinde yatkanda da ahırgı suluşlarımızını sulaganda da, bizlerge tili aşkışları birip, öz akılımızda bulup, La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimelerini aytip uzun vada etmen firdevs cennetlere bile bizlerini kuvandırsan idi. Rahmetin zır kudretin king. Allahümme inna nes'elikal firdevsel a'la minel cennet. Allahümme ecirna min khizi dünya ve gazabil ahira. Ve sallallahu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Cuma günü biz mübarek bulsun. Allah Teala kabullardan eylesin. Aleykümselam. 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 Bayramlar bilen. Aleykümselam. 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 Selamun aleyküm. Aleykümselam. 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Cuma'larımız mübarek olsun.